Hayırlı кен muhterem тамашачыларыбыз, эфирда данлы майдан тапшыру, безнең тапшыруның кунагы Ильяс Халиков. Сез аны барыгыз да беләсез, ул көрәшче дә, җырчы да. Шулай ук Минбар милли театр җитәкчесе дә, Татарстанның атказанган артисты да. Санап китергә бик күп булыр иде, ләкин бу урында туктап торыйк, чөнки безнең тапшыруыбыз Ильяс турында бик күп булачак. Хәерле кич. Hayırlı geç, Aydar Efendi, Allah rahmet eylesin, zorlap çakırganıgızlar, şu danlı meydan tapşırığına bek zor rahmet. Elbette sizin bilen şuraya oturup bugün bizden köpkene isteklerini barlar diye oylamayın. Hürmetli тамашачыларыбыз, Ильяс Халиков белән ничек таныштың дип сорасагыз, хәл булайрак булды. 95-96 еллар булды микән, зона ярышы барадыр. Без әти белән килдек бу ярышка, һәм инде фанат буларак көрәшнең күзәтәсе килде бу ярышларны. Шул вакытта янәшәдә генә җылынып йөри бер егет. Бу Ильяс Халиков булып чыкты. Ул 32 килограммда көрәшә икән. Килде дә миннән сорый. Мин кул сынган килеш басып торам, зур курткалар кигән. Син ничәдә көрәшәсең дие. Мин әллә батырайып, әллә инде тагын да зуррак булып күренәс килепме? 40 килограммда дидем. Ул вакытта 27 килограммда көрәшә идем. Шуннан Ильяс абыйсын чакырып алды да, "Кара абый, менә бу егет үзен 40 килограммда көрәшә дип әйтә." Ислам кулын силтәде дә, килеп китеп барды. Менә шуннан беренче танышу булды безнең. Ильяс, шуны сорап узасы килә, син инде менә үзең көрәшче дә, җырчы да, дин ягыннан да бик һәр вакытта да әхлак ягында күздә тотасың. Көрәштән башлыйк әле, ничегрәк кирип киттең? Ни өчен нәкъ менә көрәшне сайладың син? Aydar гаҗәп, әллә инде шундый истәлекләрне миңа барларга куштың. Шундыктан да бу истәлекләрне актара башласаң хәзер 95-нче, 92-нче, 90-нчы елларга барып тоташасың. Мин ул вакытта әле беренче класска кергән вакытлар булгандыр инде. Абыйларның көрәшкән карап үскәч, бездә бит авылда бит шул бит инде. Безнең карате юк, таеквондо юк, дзюдо юк. Көрәш. Аннан соң шул көрәштән соң инде я футбол тибәбез, я инде волейбол уйныйбыз. Иң кызыгы инде шул маты эчендә кирип көрәш белән инде матурын әйтеп үзеңне санап карау. Абыйларның көрәшкәнен караганнан соң мин дә үземне көрәшәс килеп китте. Әле миндә нәкъ синең шикелле 25 килограмм буламдыр инде. Бер-ике тапкыр көрәшкә алып барып караганнар, иде җитмәде 28-гә. Кертмәделәр инде имгәннәр дип. Аннан соң 3-нчесендә мин виз җиткән уже, мин уже 2 елдан соң дирәк кенә сөйлүтә өйрәнгәнмен инде 3-нче классларда, 5-нче классларда. Виз белән кирәк, зур түгел. Һәм менә беренче район ярышларын хәтерлим. Шунда абыйлар белән бер командада инде Уразбак авылы егетләре белән менә зур класслар белән анда рәхәтләнеп без Мамадыш районнан җиңүләр белән кайта торган идек. Беренче урыннар, икенче урыннар, өченче урыннар команда бит инде. Безнең тренерыбыз Фәрит абый Гасимов көрәшнең серләренә тагында яхшыга әйтеп кертеп җибәрде. Әлбәттә, әле көрәштән кайткач, көрәш турында кайткач, әти безне яңадан үзенә күрә теге ковер өстендә ничектер нәрсәләр көрәштегез дип безне яңадан үзенә күрә шундый приемнар күрсәтә торган. Егездә инде бу тагын абсолют батырны билгеләү булган инде. Мин инде кичкәнә булгач миңа кызык, абыйлар яхшырак көрәшә, алар заниматься итәләр, ике абый. Һәм менә ничектер безнең өйдә көрәш дигән сүз ул инде беренче урында тора. Шуннан кирип кителде һәм әкренләп менә район чемпионы булдым, Аллаһка шөкер. Башта район чемпионы була алмадым. Башта башта призорга кирдем, аннан район чемпионы булдым, аннан Татарстан чемпионы булдым. Аннан соң ул Татарстан чемпионы яңадан җиңдем инде бер ел. Аннан соң 10нчы класста булгай. Хәтеремә алышмаса, аягым имгәнү сәбәпле инде көрәшне туктатып торырга туры килде. Шулай ук инде әкренләп менә район ярышларында призорны алдым. Аннан соң район чемпионы булдым. Шуннан соң Аллаһның рәхмәте белән Сабантуй газетасы үткәргән торган ярышларда беренче урын алдым, 46 килограмм авырлыкта. Бу безнең 97нче ел булды бугай инде. Аннан 98нче елны яңадан бер Спартакиадада җиңеп чыктым инде. Менә шуның белән матур яшьлек мизгелләр истә калган. Әле бит ул һәрбер ярыш үзенә күрә ул анда үзеңне теге настрой итәсең, әзерлисең, я үзенә күрә тагын бер ничектер башка төрле приемнар өйрәнәсең. Алар барысы да бит инде бер җөмлә белән әйтеп бетереп булмый. Һәрбер көрәшнең 6 минуты бар. 6 минут әзерләнү өчен 60 минут әзерләнергә кирәк. Һәр көн әзерләмәсәң бармый. Шуңа күрә дә менә безнең яшьлек вакыты шул көрәш белән узган инде. Шуңа күрә көрәштә мин теге аерылып китә алмыйм хәзердә. Көрәш карага барам, көрәштән хозурланып кайтам. Һәм яшь егетләрне күргәч, аларга хозурланып, минем дә шундый кичкенә вакытым бар иде дип сөенеп кайтып китәм, Аллаһка шөкер. Хөрмәтле тамашачылар, менә әйтеп узам, мин Ильясны яхшы беләм бит инде, ул монда сезнең янда гына тыйнакланып утыра, ләкин аның бит чын мәгънәсендә Муса Җәлил турнирларында икенче урында калганнары бар. Ул турда ул сөйләмәй, нишләптер гел тыйнакланып җыйсың, Ильяс? Юк, мин икенче урынны инде сөйлисе килә дә, менә шул җиңеп бетереп булмаган күрә һаман утырам инде, җиңеп булмады бит. Чөнки
ул вакытта без Руслан Гараев белән бергә көрәштек. Әлмәттә булды бугай бу, әле Шалуда булды. 7 минут көрәштек без аның белән ул вакытта. Инде бер эш эшли алмый, буга бер эш эшли алмый. Но аның опыт әзрәк күбрәк. Инде мин тәҗрибә аркасында ул бер активность алды, шуның белән чемпион калды. Аңар чыгына ул әлмәттә шул Муса Җәлил турнирынмы, әллә Татарстаннымы тоткан ие. Шуннан килде ул. Бик каты әзерләнгән чак иде ул. Шулай булгандыр, әмма ничек килеп чыкты ул? Мин шул Муса Җәлилне җиңгән булсам, мин спорт ustaсы булайм. Булай спорт ustaсы булып калмады мине. Күңелдә кайвакыт төшләргә керә инде ул схватка Руслан белән. Шундый тарихи матур мизгел булып калган. Мин аңа сөенәм, что чынлыкта да менә икенче урынга лаек булдым дип. Аллаһка шөкер. Иң мөһиме кәләмдә генә түгел, тормышта да үзебезнең урыныбызны табып яшәү. Исегезгә төшерәм, Ильяс Али ул безнең көрәшче, җырчы гына түгел, Манзараның тәүге тапкыр шушы беркетен откан Манзара премиясе лауреаты да әле. Менә Ильяс сиңа сорау бирәсе килә. Хәтта бит син безне шулай ук мактап кына түгел, хәтта ки безне шиметеп алырга да яратасың. Менә көрәшчеләр ничегрәк үсәргә тиеш. Аларга нинди тәнкыйть яки киңәшләр бар? Яшел батырын түгел, менә без мәктәптә укыган вакытта суверенитет көне 30 август көне бит инде безнең бөтен батырларны җыеп, Казанда, стадионда матур итеп бөтен пәһлеваннар көрәштерә торганнар иде. Хәтерлисеңме икән ул мизгелләрне? Ул мизгелләрне хәтерлим, тарих рәвешендә. Ул матур итеп менә бөтен район батырлары җыела да, һәм шунда инде абсолют батырны билгеләп торганнар иделәр. Ул бер заманны шул менә ничектер ул башта барды да, аннары ул бәйге юкка чыкты. Һәм менә сезнең Манзара премиясе нәкъ шушы пәһлеваннарны яңадан җыеп, бөтен халыкка, бөтен томашачылар каршысында инде шушы иң пәһлеванны, иң батыр булган җегетне ростау максатына килеп чыкты. Менә беренче чиратта сезгә рәхмәт әйтәсем килә. Безнең чынлыкта да менә безнең үсеп килүче яшь буынга тәрбия бирү өчен дә, һәм шулай инде хәзер вакытта яхшы итеп көрәшә торган җегетләребезне күрсәтү өчен дә бик шәп шундый матур күркәм бәйгегә әйләнде бу безнең Манзара спорт музыка премиясе. Әмма бер ягы бар. Ашыкма, мин дә бүлдереп әйтәсе килә. Менә элекеге көрәшчеләрне карарга менә без битне карыйбыз. Яшен батырны түгел шулай видеолары да бар, күрсәтелгән видеолар. Алар безнең көрәшчеләрдән бик күпкә сузылып, бик каты вакыт сузып йөриләр. Тамашачылар аларны карарга килдеме икән? Әллә шул дәүләти сәяси басым белән мәҗбүр итеп китерделәрме икән тамашачыларны? Кайчан ул? Менә шушы батыр билгеләгән заманнарга, элекеге заманнарга. Юк, батыр билгеләгән заманнарда ул безнең ярышлар беренчедән безнең хәзер көрәшчеләребезнең арасында профессиональ көрәшчеләр белән хәвәскәр, любитель көрәшчеләр шикелле лигага әйләнде. Чөнки элек көрәшчеләр алар эштән соң, менә сәгать 5-кә хәтле эшләр дә, шуннан соң спортзалга барып шөгыльләнә торган иделәр. Шул ук мәсәлән Рахип Хәмитов булсынмы, шул ук Рәшит Самигуллин булсынмы, шул ук башка Айдар Хәйретдинов булсынмы. Алар бит берсе дә легионер көрәшчеләр түгел. Алар башта эшлиләр үзләренең эшләрендә, аннан соң барып спортзалга барып шөгыльләнә. Хәзерге вакытта бит безнең көрәшчеләребез алар көне буе спортзалда, я тренер булып эшлиләр алар, я шул ставкада инде алар хезмәт хакы алып, район данын яклар өчен итеп көрәшәләр. Менә бу әйберләр, менә шушы чагыштыру безнең күп кенә аермаларны барлыкка китерде. Элек ярышлар алар елга 2 генә тапкыр була иде. Берсе Муса Җәлил, икенчесе Татарстан беренчелеге, әллә Россия беренчелеге була, әллә юк. Анысына да спонсор таба алмыйлар иде. Хәзер бит безнең менә бер ел календарны карасаң, анда һәр ай сайын ярыш. Татарстан чемпионаты, Муса Җәлил, Фәрдиев призы, шулай ук инде Казан шәһәре чемпионаты не булсымы, ярышы булсымы, аннан соң инде шул ук Манзара премиясе, шулай ук китәбезнең. Әле районнарда турнирлар. Әле районнар турнирлар, күпме бөтенесе чагыштырсаң, һәр ай сайын ярыштан ярышка йөрә кирәк. Шуңа күрә дә элек ул көрәш тансык иде. Һәм инде менә шушы матур күркәм бәйгеләр безнең яңадан икенче төрле этапка, икенче ишеккә ачып кергән шикелле булды. Менә безнең Манзара премиясе ул әлбәттә беренчедән анда концептта карыйсың, анда лотерея белән бер бүләк алып китәргә була. Шулай ук җырчылар белән танышасың, көрәшчеләр матур көрәшкәндә күрергә була. Шуңа күрә дә менә монда яшь көрәшчеләрнең үзләрен күрсәтер өчен бик зур мәйдан бу. Мактап зурлап әйткәндә. Әмма кайвакыт шайтуры килә, көрәш вакытында менә көрәшчеләргә карыйсың да, булар чынлап көрәшәме икән дип фикер йөртәсең. Ул ягы да зәрәк кенә ничектер үпкәләткән шикелле була инде күңелгә. Мин аларны аңлыйм. Аларда дуслар. Алар бит менә без бүген ничек утырабыз, алар шулай дуслар, алар келәмдә генә көрәшәләр. Бу имеш-мимеш кенә түгел микән? Чөнки нәрсәгә әйтәм, бер якта тора Мусинның тренеры Вакыйф Дәүләтшин, ул шулай ук синең дә тренер. Икенче якта тора Рәкыйп
Файзуллин, Ие. Хамитовның тренері деп айтайық. Мен бұлардан келіп сұрайым, айтам, шыннап күрәшәләрме? Әйте алмайым әліге дейді. Ярар киттім, Рақип Файзуллин янына дәулетшінен сұрағаннан соң. Шыннап күрәшәләрме? Әлі аңлап болмайды. Міне, біз қойын білеміз аны. Biz аны каян билебез? Тренер да білмегеш. Безгә шул көрәшне карап үзенә генә бер ләззәт бирә инде. Аның берсе бер балала, икенчесе бер балала, өченчесе тагын бер яңа бер алым ясый. Безгә бит көрәшнең кызыклыгы кирәк. Безгә менә көрәштә саулык гына булу, ул диктор безнең көрәшнең матурлыгын күрсәтми. Біздің манзарада шоу. Қазір ярышларны шоуға айландыру меңа қалса керек ме? Біз бит аны шоуға айландырып, ярыш булырга тиеш, шоу булырга тиеш меңа қалса. Шулай дөрес әйтәсең. Шуңа күрә дә менә манзара премиясе, манзараның поясын кию, әлбәттә һәрбер көрәшчендә аласы килә инде аның, әмма һәр ел сайын матур иттереп менә иң уңган, иң булган, иң батыр егет шушы поясны кисен дигән теләктә калам. Әлбәттә безнең көрәшчеләребез һәрберсе дә булдыралар, шул инде Татарстан егетләренә түгел, әлбәттә безнең чит илләрдә катнаша. Шулай бит, чит ил көрәшчеләре. Аларның да теләге бар. Шушы манзара поясын алып китәргә. Әмма безнең егетләр бирмәй инде. Алар бер команда, үзенә күрә матур рәвештә көрәш күрсәтеп, безне тагын таң калдыралар Аллага шөкер. Безнең менә манзара премиясе бит әле менә мин үзем 55 килограммда көрәшкән көрәш, 55-тә 60-та. Һәм шундый яңалыгы да булды бит инде сезнең. Әле үзенең тәкъдим белән булды. Күрсәтәсең. Шундый матур тәкъдим булды, теге кичкенә вистагы үлчәүдәге көрәшчеләребезнең дә шушы мәйданда үзләренең көчләрен сынау. Әлбәттә менә мин гомер буе кызыктым, гомер буе хыялландым үзебезнең теге авылда тәкә алырга. Но минем весым бәләкәй, Татарстан чемпионы булсам да мин үзебезнең 90-100 килограмм җегетләребезне әйләндереп сала алмыйм. Тәкәдә минеке була алмый. Шуңа күрә дә кайры вакыт теге бакча арты көрәшчеләре тәкә алып кайтып китәләр. Татарстанның чемпион булган җегетләребез тәкән алып китә алмый. Шуңа күрә дә менә мин инде махсус манзара премиясе өчен үзебезнең кичкенә веста көрәшкән җегетләребезгә махсус тәкә бүләк иткән идем. Аларның да күңелләре булсын дип. Алар да кызык булдыралар бит. Эх, мин шундый 100 килограмм гәүдәм булса, мин дә шулай машина алыр идем. Шул поясны киер идем дип. Әмма Аллаһ Тәгалә биргән бит, кемгәдер акыл биргән, кемгәдер гәүдә биргән, кемгәдер инде хикмәт биргән. Шуңа күрә дә һәрбер эшнең хәерлесе без инде алга таба менә шушы үзебезнең татар халкының матур көрәшен әлбәттә яңадан яңа матур үзенчәлекле матур мизгелләр белән алга алып барырга насыйп булсын дип әйтәсем килә. Көрәш темасын біразға туктатып торып, Ильясның инде мәдәният ягында карап узыйк. Чөнки менә шушы клипны караганнан соң сез аның тагын бер сәләтен, үзенчәлеген билгели алырсыз. Üç bilekte dert yürekte sanatma batıraydı. Özüne ışangan jine durmuş diyen beygide. Meydanda batır yigitler, killemde güreş kızar. Billerde oyunu sürgüller, durmuş köreşten tırar. Meydanda batır yigitler, killemde güreş kızar. Billerde oyunu sürgüller, durmuş köreşten tırar. Ata babalar körəşkən battırlıqlar göstərib sanatını şairlər boy köpürlərə irişib meydanda battır yigitlər killemdə güreş qızar billərdə oyunu sürgülər durmuş güreşten tırar.
Көрәш ул сынау билгеле, сайлый җитезлегенә. Ир егетнең батырлары мәйданнарның түрендә. Мәйданда батыр егетләр, келәмдә көрәш кыза. Билләрдә уйный сөлгеләр, тормыш көрәштән тора. Мәйданда батыр егетләр, келәмдә көрәш кыза. Билләрдә уйный сөлгеләр, тормыш көрәштән тора. Билләрдә уйный сөлгеләр, тормыш көрәштән тора. Сынатма батыр әйдә. İlyas инде ул безнең 2016 елда Манзара премиясының сизгә төшереп узган беренче җиңүчеләренең берсе. Һәм ул үзенең бөркетен онытып калдырган иде. Бу Сәхнә артында. сәхнә артында шушы бөркет сынын. Әллә шатлыгына сыя алмаган, әллә бөркете биеккәрәк күтәрелгән. Ильяс аны ала алмаган иде. Ләкин без аны тапты. Кемнеке икән бу дип без аптырап йөргән идек берничә елга. Хәтерлисезме? Мин хәтта WhatsApp'та, башка статусларда да куйган идем. Кемнең бөркете бу дип. Бик күпләр минеке дип кычкырды. Ләкин ул аларныкы түгел, ул Ильяс Халиковныкы. Ильяс, чын күңелдән тәбриклибез сине, рәхмәт. Рәхмәт. Нәфши бөркет иң беренче Манзараның бик тарихи бөркетләренең берсе. Рәхмәт. 2016 ел тарих инде бу. Әгәр дә видеосын да карап китербез дип торам инде мен. Теге безнең ул вакытта бөркет дигән әйбер бардыр инде, әйме. Кызык булды ул. Мин аны алдым. Дипломны алып кайтып киткәнмен. Бөркете калган малай. Минем чөнки теге ул көнне киемнәр белән буталып калган инде ул. Шуңа күрә сен аны шалтыраткан идем. Иле кем Айдар бөркет исән микән минем анда. Без тарихны саклый беләбез, Ильяс. Шуңа күрә синең бөркетең бер кайда очмады, ул бездә. Үз урынында менә кунаклады шунда. Рәхмәт. Әлбәттә, менә теге әлегенә карап киткән клип, чынлыкта да безнең Манзара премиясе тарихи документаль мизгелләренә бай булган клип буларак истә калды бит инде безнең тарихка кирип калды. Анда безнең менә күрәсезләр, Раил Нургалиев, Муса Галлямов һәм инде башка җегетләребезнең көрәшкән мизгелләре. Көрәшчеләр турында тулы бер клип төшергән артистларның берсе дә, иң беренче артистларның берсе ул Ильяс Халиков. Һәм әлбәттә, Айдар, бу клипның әлбәттә инде үзенчәлеге шунда, без беренчедән Аллага шөкер менә бергә инде бу клипны эшләдек. Әле бу безнең беренче генә клип түгел, без инде аңа кадәр дини клипларыбызны да синең бергә тәкъдим иткән идек. Шулык мәчетләргә илтә сукмак дигән клип, изге юлда изге сәфәр дигән клип. Аннан соң бит инде менә шушы мәйданда батыр җегетләр дигән клип. Һәм шулай ук инде Әстәгъфирулла дигән клипны да без әле халыкка тәкъдим иттек. Менә без инде Айдар белән күп кенә клипларыбызны халыкка менә бергәләшеп тәкъдим иттек. Аның я режиссер я Айдар, я мин аны режиссер шунда бергә клип төшереп матурын әйтеп инде иҗат итәбез. Алга таба да бергә эшләргә насыйп булсын. Рәхмәт, Ильяс. Бер заман шалтырата миңа. Айдар, сәлам. Иртәгә ярыш була. Нинди ярыш? Джиу-джитсу. Нинди ярышсың ул? Килгәч күрерсең. Киемнәр алдым да киттем монда иртә белән. Шунда Ильяс белән пыр туздырып көрәштек. Ильяс 2дә калды, мин 3дә калдым ахырсы. Ул вакытта беренче тапкыр. Менә көрәшнең файдасы турында сөйләгәндә дә ул көрәш менә безгә төрле спорт төрләрендә катнашырга да. Аннан соң әле мин тагын джиу-джитсу буенча Татарстан чемпионатында катнаштым. Әле грэплингка кызып киттем. Аннан самбога менә шулай рухландырып җибәрдең, Ильяс. Менә Айдар шулай бергә инде рухландырып яшәргә насыйп булсын, чөнки теге мәдәниятне яраткан, спорт яраткан кеше туктамый, туктаса бит инде карап ярга терәлгән була. Без һәр вакытта да хәрәкәттә булырга тиеш. Менә ул джиу-джитсу дигән көрәш инде ул безнең Татарстан дини нәзарәте тарафыннан шулай үзебезнең инде яраткан мөфтиебез, хөрмәтле остазыбыз Камил хәзрәт Сәмигуллинның инициативасы буенча яшьләребезне тарту булды. Чөнки Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бит хадисе бар. Көрәш ул Пәйгамбәрбезнең сөннәте. Һәм әлбәттә безнең менә бу джиу-джитсу булсынмы, татар көрәше булсынмы, без бер кашан да куркырга тиеш түгел мәйданга чыгарга. Татар кешесе ул көрәшмәсә дә көрәшә белергә тиеш. Нинди генә
sport türü olsa da. İlyas sen özüň de Allah peygamberden bütün sünnetinde uzasın kebek. Sen soraqta uruş etäsiň. Şolay kireşesiň däli. Alay gaty sen tekelerde atasan. Buyıl da bit kireşdiň. Buyılgy kireşde de sen bik oňuşly çygyş ýasagan motor alımlar kursatyp kireşdiň. Nişlep kireşsen haman kireşke İlyas? Aydar, sen kızık soralar beresiň. Mana sen de meydan kırında basıp dursan, sen de kireşesiň kile. Şoňa görä de eger de minimde bolsa sen de kireşe girip gidesiň. Onçik boldy bu kireş. Hazır yazıp koyganlaryň mene 75 km kadar, 75 km kadar kireşken de ýokmynym. Biz endi 60-da 65 degene kireşken jigit bit. Yarım etem kireşip bana garaýmyn demetem, birilip usa çagyrman. Hazır kireşke çykdym. Kelem kıryndan keşkene kyskyşkara. Äti dawa jiňerge kirek, äti dawa jiňebis. Hazır bitin balar ýanda Eýtip bolmaý, jiňildir bolmaý bitinde bileňler. Häli zor gowdaly jigit ýebit ýoksyň. Jiňildir bolmaý, meýtem. Şeň ha bu niçik bolsa jiňerge kirek meýtem. Kireşip garaým hali. Şoýtyrıp, kireşip, şol ýarışda endi ol jigitni jiňip, kızlarybyzni kızymly şaklap, balary şaklap, özüme taň bir derejä berdim. Mene kızım meýtem, menem kiçkine wagtda kireşken mezgilleri ýok taryhda. Mene meýtem siziň üçin kireşdim meýtem, siz ätigiňizni kireşçi bolarak da tege görüp galyp oňlar üçin. Çünki 40 ýaşda kireşu her bir kişiye berilmegen indi o. Elbette kimdir jüwleri tutdy indi meni. İlyas sen mesela 40 ýaşda kireşe berilsiň dip. Amma şunday kyzyk aýberler bar, kireşde 56 ýaşlyk, 60 ýaşlyk abzylarda kireşe. Şoňa görä de Turmuş üzi kireş, şoňa görä gymyr boýy kireşirge tory kelýär. gymyr boýy kireşe tory kelýär. Şoňa görä bir taryhy mezgil bolarak istek kalsyn üçin kireşke mezgilleri indi o. Hürmetli tamaşaçylarybız, bizden tapşyryk 12 minut bara. Lakin İlyas bilen 12 minut bilen gene çeklene almaýbys. Şoňa görä biz tapşyrygyň wagtyny uzun aýtabys, çünki biz bunda özümiz hojalar. Şoňa etip kızykly mezgillerden taň birisini garabyzyga, ol İlyasyň bir klibi. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Es-salatu hayrun minen nevm. Es-salatu hayrun minen nevm. Beş vakit namazga deşip azan eytilekinde aşığı sıkıtılırga gazabutından eyde meşitlerge iltes suqmak kemen eyrite kemen sığ izgi ameller kılırga kolmasa gide biksin meşitlerge iltes suqmak kemen eyrite kemen sığ izgi ameller kılırga olmasa gide biksin. Allah yurtuna yürügüz sadaka. Meşitke baruşunun her adımı sayın bir savap yazılır. Kıyımlıklar şiip barganda savap ikilete bulur. Yaşı qardına uğruna bar, bir Allah'ını zorlaybız. Tövbe kılıp günahlarga Uy ko'tarib so'raymiz meşitlerge iltes suqmak kemen eyrite kemen sığ izgi ameller kılırga olmasa deydi biksin meşitlerge iltes suqmak kemen eyrite kemen sığ izgi ameller kılırga olmasa deydi biksin. Ya Rabbim, kabullardan kıl okugan namazlarını, sabırlıklar bir tutarga her yılda rozalarını, zeketimler yakılma, haclarga yit yolumnu, imanlı turmuşka yönelt, biz günahlı kıllarını. Manaradan işitilgen azan tavışın tınla Allah Teala karşına namazga basıp sıra meşitlerge iltes suqmak kemen eyrite kemen sığ izgi ameller kılırga olmasa iydi biksin meşitlerge iltes suqmak kemen eyrite
izgi gameller kılırga kalmasaң иде бик соң. Hörmətli tamaşaçılarımız, mənə klipdə көрüb uzdığız. Biz anda trenerlər bilan oturub, güreşçilərini göstərib, sizə təqdim etdik. İlyas, əlbəttə indi bu dərəcəyə жетугә, şulay ук güreş өлкәсендә, мәдәният өлкәсендә ул тренерларның да рухи шушы байлыкны сиңа тапшыруы бәлки бәйле булгандыр. Әлбәттә, тренерлардан башка көрәшкә дә һәм башка төрле спорт төрләренә кереп булмый, чөнки тренер ул синең бөтен булган көчеңне дөрес якка кулланырга һәм әлбәттә инде дөрес иттереп, яхшы иттереп аны кләндә күрсәтергә өйрәтә. Әлбәттә, тренерлардан дигәндә иң беренче чиратта мин үземнең беренче тренерымны әтием дип әйтәм. Әти безнең инде бик көрәшне ярата торган авылда гади кеше буларак билгеле инде ул безнең. Әтинең урыны җмакта булсын инде. Әлбәттә, менә безнең һәрбер әти кеше үзенең улларын бик батыр буларак күрәсе килә, Аллаһка шөкер. Бездә инде әтибезнең шулай улым көрәшче, синең бабаң көрәшче иде, синең Дахизулла абыең көрәшче иде, хозурланып торды, рухландырып торды. Һәм инде аннан соң безнең минем абыйлар бит инде үзләре дә көрәшкәч, алар минем шәхсән тренерга әйләнделәр. Ислам абый менә үзе Татарстан чемпионы, үзе спорт остасы көрәш буенча бит. Ул минем шәхси тренерга әйләнде. Һәр көннәре көрәш түгәрәгеннән кайткач та мине аерым шөгыльләндерә торган иде. Инде мәктәптә үзебезнең физкультура укытучыбыз Фәрит абый Гасимов, ул безнең инде көрәш төрләренә өйрәткән һәм ярышларга алып барып, безнең өчен инде үзенең көчен куеп, безнең өчен һәр вакытта да көләм кырыенда йөргән укытучыбыз Фәрит абый. Аңа да Алла рәхмәт яусын. Ул әлбәттә менә безне Уразбахты авылы егетләре буларак, безне команда буларак туплап, безгә үзенең көрәш төрләрен өйрәткән укытучы буларак хөрмәт итәбез аны. Аңа да бик зур рәхмәт. Казан Дәүләт педагогик университетына укырга кергәч, безнең инде студент елларындагы булган безнең остазыбыз, ул безнең инде Вакиф Дәүлетшин. Вакиф абый инде ул безне көрәшкә, безгә көрәшкән вакытта нәрсә җитеп бетми, ничек итеп безнең көндәшебезне күрә белергә, психологик яктан аңларга, үзеңне әзерләргә һәм шулай ук инде үзебезнең кимчелекләребезне җиңәргә өйрәткән остаз буларак та беләбез. Вакиф абыйбызны инде белмәгән кеше юк. Ул безнең Татарстанда гына түгел, бөтен дөнья күләм көрәшчеләрне әзерләгән көрәшче. Шуңа күрә дә хәзер вакытта аның белән аралашып яшибез, Аллаһка шөкер. Гомумән, мин тренерлардан уңдым, Аллаһка шөкер. Кайсына карама, һәрберсе дә үзенең урынын тапкан кешеләр, Аллаһка шөкер. Аларның да һәрбер безгә куйган көче, һәрбер безгә биргән энергиясе, түккән тирләре өчен аларга Аллаһ Тәгалә үзенең әҗр савапларын ирештерсен дип әйтәм. Бик зур рәхмәт үзебезнең тренерларыбызга. İlyas, bizning tomoshachilarga da albatta traditsion tilaklarni җиткерү моменты килеп җитте. Нәрсәләр әйтерсең? Гомумән алганда безнең татар милләте, татар халкы ул данлы халык, ул көрәшче халык, ул җиңәргә ярата торган горур халык, Аллаһка шөкер. Менә татар милләте дигәч, без татар көрәшеннән башка үзебезнең тормышыбызны күз алдына китермибез. Яшь буыныбызны тәрбияләү өстендә күп эшләсәк иде. Әлбәттә, теге тарихны карарга була, горурланырга була. Без менә шундый халык, без җиңгән идек, без булдырган идек. Әмма бездән соң үсеп килүче яшь буын, шулай яшь көрәшчеләребез безгә караганда яхшырак көрәшсеннәр, әхлаклы, әдәпле булсыннар. Һәм киләчәктә дә менә үзебезнең татар көрәше белән без үзебезнең татар милләтендә яхшы яктан күрсәтсеннәр иде. Минем шулай тамашачыларга теләгем шул. Кайда гына булсак та, нинди генә җирдә йөрсәк тә, үзебезнең яхшы эшләребез белән, изге гамәлләребез белән ис калдырсак иде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, без бик шат, чөнки бүген безнең тапшыруыбызда Ильяс Халиков иде. Ул киң кырлы шәхес. Үзенең тыйнаклыгы, сәләте белән ул безне сокландырып тора, без шуңа сөенәбез. Без киләсе очрашуларга кадәр сау булашабыз. Исән-имин булыгыз. Пока-пока.